Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Менә чираттагы шимбә кичендә каршыладык һәм ТМТV каналында сезнең котлаулардан төзелгән музыкаль бүләк тапшыруы. Бүген сезнең котлау сүзләрен җиткерермен мин, Венера Шәмиева. Сизәсездер, җәйнең соңгы көннәрен саныйбыз, дуслар. Теләмәсәк тә, аның белән саулашып торырга туры килер. Әмма җәй җылысын, хисләр кайнарлыгын без җырларга, ихлас теләкләргә күчереп, атна сайын кадерле кешеләребезне сөендерүне дәвам итәрбез. Шуңа күрә сез дә яраткан кешеләрегезне бәйрәмнәре белән котлау өчен тәбрикләүләрегезне ТМТV каналына музыкаль бүләк тапшыруына юллый аласыз. Безнең телефон 527 90 26. Тапшыруыбыз һәр шимбә кичке 7дә эфирга чыга. Ә хәзер бәйрәмнәргә ям өстәячәк котлауларга күчәрбез. Беренче тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Илдус әфәнде сезне чакырабыз. Кукмара районында яшәүче тормыш иптәшем, әтиебез, дәү әтиебез Закиров Илдус Галимҗан улын 60 яшь тулган көне белән чын күңелдән котлыйбыз. Бүтән гомереңне халык белән эшләүгә багышлаган, шул ук вакытта гаиләңә дә ныклы терәк була алган кадерле әтиебез. Без сине чын күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Безнең өчен борчылып типкән йөрәгеңә Ходай саулыгын бирсен. Һәр вакыттагыча йомшак күңелле, ачык йөзле, кайгыртучан, иң кадерле кешебез булып калсаң иде. Әниебез белән тигезлектә үстергән балаларыгызның игелеген күреп, һәр вакыттагыча тырыш, уңган, үрнәк парлар булып, озын гомер кичерергә язсын сезгә. Biz дә балаларыгызга сезнең кебек үрнәк була алсак иде. Әти, туган көнең котлы булсын. Әтиләрнең өлгесе син. Дус туганнар арасында безнең нәсел көзгесе син. Иң изге теләкләр белән барлык туганнарың исеменнән сине бик тә яратучы, хөрмәт итүче әниебез Наҗия, улларың Ислам, Әхтәм, кызың Наилә, кияүең, киленнәрең һәм оныкларың диелгән тәбрикләүдә. Һәм алдагы җырны алар сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Bir yalgızım uyandım min irten, yazı kalgan көрішмәбіз бүтән. Бушап қалған төсле булды dünya, әйтерсенлә яшен суқты миңа. Юк тукта, салма мине утка. Җитешмәдек бары бер минутка. Шул минутта барда чыкты юкка. Юк тукта, салма мине утка. Атлыйм әле артка ике адым, очратырмын анда сине тагын. Үпкәләүләр узды инде күптән, килмә дип әйтмәс идем бүтән. Кичерүләр беләм җиңел түгел, һаман юксына бит сине күңел. Син юкта, тукта вакыт тукта. Атлыйм әле ике ягым алга, сиңа таба, синең янга. Юк тукта, салма мине утка. Җитешмәдем бары бер минутка. Шул минутта барда чыкты юкка. Барда хәл ителде шул бер кичне,
bir uşuma jidym bütün kişni. Kişirinde min gayipli değilim. Kişir meni, min yaratam seni. Bu kişte gelirsin dep oylamadım hiç de. Aklı meleke adım halka. Sen atama, sina senin yanга. Yok tukta. Salma meni utqa. Sabır etik bari bir minutqa. Tukta vakit, tukta bir minutqa. Sabır içi bari bir minutqa. Tukta vakit, tukta bir minutqa. Менә шулай. Чираттагы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Һәм алдагы җылы сүзләр Илдар һәм Диләрә сезгә юлланыр. Кичә 24 августта Казан шәһәрендә яшәүче Илдар белән Диләрәнең никах көннәре иде. Кадерле балаларыбыз, сезгә бу шатлыклы көнегездә нинди теләкләр теләсәк тә аз булыр төсле тоела. Уйлаган уйларыгыз, хыялларыгыз тормышка ашсын, киләчәгегез матур булсын. Бәхет кәсәгез тулы, йөзегез кояштай нурлы, тормышыгыз матур җырларга тиң булсын. Һәр туачактан иртәсе сезгә бәхет, шатлык алып килсен. Йөрәгегездәге бер-берегезгә карата булган мәхәббәт ялкыны мәңге сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Вакытында табышкансыз, вакытында кавышкансыз, шул никахны күз алмасы кебек саклагыз. Туйда яуган теләкләрне аклагыз. Бәхетегез сүнмәсен, мәхәббәтегез сүрелмәсен, авырлыклар сындырмасын, балалардан фатирыгыз тын тормасын. Пар канатлы булып гомер итегез. Иң изге теләкләр белән ике як әти-әниләрегез котлыйлар сезне. Без дә чын күңелдән бу теләкләргә кушылабыз. Бәхетле озын гомер, тигез тормыш телибез сезгә. Алдагы җыр сезгә әти-әниләрегездән бүләк. Тормышымны үзгәртерлек итеп, гашык иттең мине үзеңә. Әткәй-әнкәй фатихасы белән билгеләдек никах көнендә. Никах көне безнең, бүген безнең кызы туебыз. Бәхет белән тулы күңелебез, шулай үтсен гомер юлыбыз. Никах көне безнең, бүген безнең кызы туебыз. Бәхет белән тулы күңелебез, шулай үтсен гомер юлыбыз. Чын күңелдән ышануым белән, юлдаш итәм сине үземә. Никах көнендәге биргән вәгъдә, гомерлеккә булсын гомергә. Никах көне безнең, бүген безнең кызы туебыз. Бәхет белән тулы күңелебез, шулай үтсен гомер юлыбыз. Никах көне безнең, бүген безнең кызы туебыз.
белән яшәүгеннән Гаиләнең ныклы терәге бер йөрәктә булып типсен әле синең белән минем йөрәгем Никах көне, никах көне, никах көне безнең Бүген безнең каза туябыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Никах көне безнең Бүген безнең каза туябыз Бәхет белән тулы күңелебез Шулай үтсен гомер юлыбыз Шулай үтсен гомер юлыбыз Ял кичен тәбрикләү сүзләре белән бизәүебезне дәвам итәбез һәм чираттагы тәбрикләүгә күчәбез. Бүген олы хөрмәткә лаек кадерле, газиз кешебез, әниебез Шарипова Тәнзилә Хәниф кызының гомеренең күркәм мизгеле, туган көне. Әни, сине чын күңелдән шундый истәлекле бәйрәмең белән тәбриклибез. Сиңа гомернең иң озынын, бәхетнең иң зурысын, шатлыкларның иң олысын телибез. Әтиебез Фәрит белән тигезлектә, бала оныклар игелегендә, сау-сәламәт килеш, Ходай Тәгаләнең һәр биргән көнен сөенеп каршыларга язсын. Бала җанлы әни дә син, ирне ир иткән хатын. Чәчләрең көмеш булса да, йөрәгең синең алтын. Үлән чәең, дугаларың шифа җанга, күңелгә, әти белән тигез булып, игелек күр гомергә. Иң изге теләкләр белән сине бик тә хөрмәт итүче барлык туганнар, дуслар һәм әтиебез Фәрит исеменнән улың Иршат, киленең, оныкларың котлый диелгән тәбрикләүдә. Ә алдагы җыр сезгә бүләк. Безнең өйдә иң хөрмәтле кеше әткәем үрнәк булып аны хөрмәтләргә өйрәтүче булды әнкәем кадерләүгә лаек безнең әткәй ышанычлы гаилә башлыгы тату гомер иткәч Өйдә булды яшәү шатлыгы Өйдә булсын яшәү шатлыклары Ир хакларын хаклау кирәктер Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер Өйдә булсын яшәү шатлыклары Ир хакларын хаклау кирәктер Бер тергезгән гаилә учакларын әнкәйләрдәй саклау кирәктер Әтиегез ниләр әйтер диеп ялгышканда әнкәй кисәтте ул үзеннән аны матур үрнәк күрсәтте Кичләр җитсә бәйрәм кебек иде Кичке ашка көттек әткәйне Хатын кызлар зирәклеге белән бәйрәм иткән әнкәй яшәүне Өйдә булсын яшәү шатлыклары Ир хакларын хаклау кирәктер Бер
uşaqların ənkeylərdə saxlaw kirəkdir. Bir tirgizgən gaylə uşaqların ənkeylərdə saxlaw kirəkdir. Ənkeylərdə saxlaw kirəkdir. Музыкаль бүләк программасын дәвам итәбез һәм телевизор каршына Сәкинә ханымны чакырабыз. Алабуга шәһәрендә туып үскән һәм шунда гомер итүче кадерле әниебез Хазиева Сәкинә Файзулла кызының туган көне, 50 яшьлек юбилее. Кадерле әниебез, сиңа гомернең озынын, шатлык сөйнешләрнең улысын, бәхетнең тулысын телибез. Ару талу белмәс кулларыңа Ходай саулыгын кызганмасын. Шат елмайган йөзең һәр чак кояш кебек балкып торсын. Үстергән балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, алгы көннәрен рәхәттә үтсә иде. Гел шундый тәмле телле, ачык йөзле һәм иң газизебез булып яшәсәң иде. Без сине бик тә яратабыз. Рәхмәт, әни, мең рәхмәт. Бар нәрсәгә булдың түземле. Сәламәт бул, борчу кайгы күрмә. Ходай олыласын үзеңне. Иң изге теләкләр белән сезне тормыш иптәшегез Әсфәндияр, кызыгыз Резидә, кияүгез Дамир, улыгыз Илнар, киленегез Айгөл, оныкларыгыз Әмир, Айзилә котлыйлар һәм алдагы җырны сезгә бүләк итәләр. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен.
бәхетле елларны үстәсен. Калган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен, бәхетле елларны үстәсен. Тапшыруыбызны дәвам итәбез һәм алдагы котлау сүзләре Рифкат исемле телевизор караучыбызга юлланыр. Бүген Альфа компаниясының директоры Сәмигуллин Рифкат Кәримулла улының туган көне. Хөрмәтле Рифкат әфәнде, ихлас йөрәктән гомерегезнең шундый истәлекле, күркәм мизгеле белән тәбриклибез. Озын гомер, гомерегез буена җитәрлек ныклы сәламәтлек, көтелмәгән шатлык, сөенечләр телибез. Тормыш иптәшегез Резидә ханым белән бергә улларыгызның игелеген күреп, якыннарыгызның күңел җылысын тоеп, бергә бәхетле мул тормышта яшәргә язсын. Сәламәтлек, бәхет, шатлык булсын тормыш юлыгыздагы юлдашлар. Ходай саклап йөртсен үзегезне. Матур булсын сезнең язмышлар. Иң изге теләкләр белән сезне хезмәткәрләрегез тәбриклиләр. Алдагы җыр сезгә бүләк. Туган көнегез белән сезне, Рифкат әфәнде. Кышлар китә, төяп буранын карын. Нишәнче кышны озатам, нишәү калгандыр тагын. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Язлар килә, янә шәшкәдә сирин. Күпме язлар каршыладым, күпмесен көтеп йөрим. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Гомер ага, кышлар язлар, күзләр җәйләр булып. Гомер бит ул вакыт дигән, җилләр тараткан булып. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышта язда бер артлы, торалар шулай үтеп. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк. Кышлар язлар әллә нишә, гомер генә бер төк.
Чираттагы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Бүген яраткан кызыбыз Хабирова Илмира Җәүдәт кызының яшьлегенең үзе күк гүзәл чоры, 19 яшь тулган көне. Кадерлебез Илмира, сиңа гомернең озынын, бәхетнең тулысын, саулыкның ныгын телибез. Һәр вакыт шундый ачык йөзле, киң күңелле, матур булып калсаң иде. Киләчәгең дә үзең теләгәнчә бүтән һәм якты булсын, бәхетле бул. Гомереңне тиңлә чәчәкләргә, кадерен бел, ул бит бер генә. Гүзәл яшьлек, озын гомер телибез, бәхетле бул Илмира гомергә. Иң изге теләкләр белән әниегез Зөлфия, әтиегез Җәүдәт котлыйлар һәм алдагы җырны да сезгә бүләк итәләр. Рәхим итеп карагыз. Син туганда йолдызлыкта, үз йолдызын кабынган. Фәрештәләр канат җәеп, саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне. Әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саный минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саный минутларын, төннәре бәлләр генә. Син кыйынган инеш суы, чайкаладыр диңгездә. Бәхетле бул, рәхәт яшә, бик кадерле син безгә. Котлы булсын туган көнең, бүләкләргә бай булсын. Теләкләрнең барысы да йөрәгеңә май булсын. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саный минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саный минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туганда йолдызлыкта, үз йолдызын кабынган. Фәрештәләр канат җәеп, саклаган җил давылдан. Әнкәң беренче фәрештәң, күкрәк сөтен биргәне. Әткәң икенче фәрештәң, син дип утка кергәне. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саный минутларын, төннәре бәлләр генә. Син туган көн, иң матур көн, дөньясында бер генә. Сәгать саный минутларын, төннәре бәлләр генә. Бүгенге тапшыруыбызга килгән соңгы җырлы тәбрикләүгә күчәбез. Һәм әлеге тәбрикләү сүзләрен тыңлау өчен телевизор каршына Мөнир әфәнде сезне чакырабыз.
Бүген безнең кадерле кешебез, сөекле тормыш иптәшем, яраткан әтиебез Вафин Мөнир Әскат улының 47 яшь тулган көне. Кадерлебез, син безнең таяныч та, ышаныч та, олы яклаучыбыз да. Ходай Тәгалә саулыгыңны, гомереңне, бәхетеңне өеп бирсен. Гел шундый мәрхәмәтле, киң күңелле, иң газизебез булып калсаң иде. Без синең белән горурланабыз һәм бик тә яратабыз. Рәхмәт сиңа күңелләргә яхшылыклар салган өчен. Еллар өстәлеп торса да, кимемәсен яшәү көчең. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәше Гөлсирә, улы Айзат, кызы Сиринә котлый диелгән тәбрикләүдә. Һәм алдагы җыр сезгә бүләк булып барып ирешсен. Туган көнегез белән сезне, Мөнир әфәнде. Шулай итеп, бүгенгә килгән котлаулар тәмам. Дуслар, сез дә якыннарыгызны бәйрәмнәре белән тәбрикләргә һәм җыр бүләк итәргә теләсәгез,
Атна дәвамында шәршәмбе киченә кадәр котлауларыгызны ТМТV каналына юллый аласыз. Тулырак мәгълүмат өчен телефон 527 90 26. Без һәр шимбә кичендә сезнең яраткан кешеләрегезне котлауларыгыз белән сөендерербез. Онытмагыз, һәр шимбә кичке 7дә ТМТV каналында музыкаль бүләк программасы. Бүгенгә мин, Венера, сезнең белән саубуллашам. Барыгызга да күңелле яллар телим. Сау булыгыз.